Дуслар, бүгін тағын бір үзенчәлекле, қызықлы тема белән килдем мен сезгә. Менә кой сияктагына йөрмә, койсыгына яшьрәк әниләрдән дә, олырак кешеләрдән дә сорашкан булды инде. Буламы шундый хәл? Ишеткәнегез бармы? Сезнең балагыз белән дә булганы бармы моның дигәч, әйе, бар, ишеткән бар. Дип шундый җаваплар әйтәләр иде, бирәләр иде. Беләсезме, нәрсә турында бара сүз? Менә кой бер балаларга, бу имчек балалар, менә әле генә туган дип әйтик, берәр айлык дип әйтик инде. Кой бер балаларның оркаларына, менә бу җилкә турларына бигрәк тә шундый авыртыра торган шәнечкеләр чыга, кара төрткеләр шундый. Күргәнегез бардыр, бәлкем үзегез белән булганы бардыр андыр хәлнең балаларыгыз белән. Менә ул төрле якта аның атамалары да төрле-төрле. Шитина, шыртина, дуңгыз шатинасы, кәсиркә, кәширкә, юклык, жуклык, әле бәлкем башка исемнәре дә бардыр. Сезнең бәлкем сезнең дә исегезгә төшер, безгә язып җибәрә аласыз. Аннан соң инде нилектән чыга бу? Менә була дип җавап бирәләр. Имеш, авырлы хатын күп итеп көнбагыш ашаганга күрә, дуңгыз козылыгы, колбаса дибез инде, ашаганга күрә, авырлы вакытта инде бу. Авырлы вакытта эт мәчегә типкәнгә күрә, аннан соң теләгән әйберсен ашамыйча калганга күрә. Әлтә менә шушындый җавапта биргәннәр иде. Ир белән хатын якынлык кылганнан соң юынмаганга, гусул алмаганга күрә. Сез нәрсә белән моны дәвам итә алырыгыз бу исемлекне? Һәм инде әлбәттә бала бу шәнечкеләре аркасында бик нык борчыла. Әле аны әйтәләр, бу шәнечкеләр, бу кәширкәләр дип әйтик инде, баланы арттырмый. Ягъни ул аңа үсергә комачаулый. Бала бит инде елый, борчыла, аның теге көче башка нәрсәгә китә инде, үсүгә түгел. Һәм баланың шушы борчылуына түзә алмыйча, һәрбер ана да бит инде баласы өчен бигрәк тагы да катырак борчыла. Ул инде баласын бу шәнечкеләрдән арындырырга тырыша. Нәрсә эшли? Мунчага керәләр һәм шушында баланы йөзтүбән яткырып инде аркасын ышкый. Менә нәрсәләр белән? Имчек сөте белән, шушындый вариант бар. Бол белән, аннан арыш ипинең йомшагын бол белән буташтырып, менә шушындый катнашма белән, әче камыр белән, тагын нәрсә? Менә шушылар белән ышкып, шушы шәнечкеләрне чыгаралар. Улар шундый төрткө булып, бөтерелеп чыга инде аннан соң. Менә мин сезгә шушы тема буенча нәрсәләр беләсез, безнең белән дә бүлешүегезне сорап, көтеп калабыз сездән.